ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين على من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне, бөтен барлыкны юк Адәм балаларын шушы барлыклар арасында иң хөрмәтлесе итеп яралткан һәм шушы адәм баласын хөрмәтләп, җир йөзендә дә, корыда да һәм диңгез-океаннарда, сулыкларда да йөреткән, бөтен ризыкларны иксез-чиксез итеп биреп торучы Раббыбыз Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә һәрвакытта әйтелә торган, һәрвакытта әйтелеп, әйтелеп килә торган хәмед-сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан, яратып әйтелгән салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә пәйгамбәребез хакында. Менә без пәйгамбәребез сөннәте дип әйтәбез һәрвакытта. Пәйгамбәребезнең сөннәте. Сөннәт намазлар, ислемай кулланулар, уң яктан эшләребезне башлауда башлаулар һәм башкалар һәм башкалар. Боларны беләбез. Ләкин җәмәгать Күп очракта без гади генә әйберләрне дә онытып җибәрәбез. Гади. Кайбер кешеләр ул сөннәтне белмәсәләр дә, ул гамәлне кылалар. Ләкин ул гамәл өчен аларга савап булмаска мөмкин, моның пәйгамбәребез сөннәте икәнлеген белеп, белмичә һәм шушыны белеп эшләмәгәнгә һәм ният кылмаганга күрә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә дип әйтә? Ла тахкиранна минәл мәгъруфи шәй'ән. Изгелекләр арасыннан бер генә изгелекне дә яхшылыкны, мәгъруф, яхшылык, ягъни яхшылыгы билгеле булган әйбер. Кечкенәгә санап Кимсетә күрмә, ди. Кимсетмә. Бу нәрсә инде бу? Кечкенә сәвап. Мәсәлән, чүпне күрдең, чыкканда алып чыгып киттең шушы чүпне. Ният кыласың Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен. Сәвап бит бу. Мәчеттән чүпне алып чыгарга. Чистарту әле сөннәт. Әгәр дә инде пылесосны алып кереп, әгәр дә суыртып та чыксаң, чистартып чыксаң, нинди зур дәрәҗәгә ирешкән буласың. Ягъни, кечкенә әйбер. Ләкин нәкъ менә Аллаһ Тәгалә шуны кабул итеп, җәннәтле итәргә мөмкин. Белмисең, кайсы гамәлең сине җәннәткә керткән. Һәм шушы хадисның ахырында нәрсә дип әйтә? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ла тахкиранна минал мәгъруфи шәйән. Шәйән, ягъни кечкенә бер әйберне дә, кечкенә булган әйберне син кечкенәгә санап калдырма ул изгелекне ди. Вәләү. Җәмәгать, исебездә калдырырга кирәк, вәләү. Хәтта әгәр дә ди. Һич югы, вәләү ән бивәҗһин талик. Һич югы үзеңнең кардәшеңне ачык йөз белән Елмаеп каршы алу, күрешү турында сүз барса да, ди. Бу сөннәт. Кайбер кеше җәмәгать бик елмая, бик матур. Ә кайбер кеше елмаю түгел, йөзеңә дә карамый. Йөзеңә дә карамый, күзеңә дә карамый. Ягъни бу нәрсә кешенең эчендәге караңгылык һәм каралык дигән сүз. Ягъни елмаю, йөз елмаймаска тиеш. Ничек син хатыныңа, гомер итә торган хатыныңа, ничек син балаларыңа елмаймаска тиеш? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтә, Әл-ибтисамәту фи вәҗһи ахика садака ди. Садака. Кардәшеңнең елмаюы. Аның эченә шатлык кертәсең елмаюың белән. Әгәр сүз, яхшы сүз әйтсәң, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Әл-кәлимәту таййибәту садака. Яхшы сүз садака ди. Ничек яхшы сүз әйтә? Хәлләрең ничек? Алар ничек гаилә? Хәлләр сорашасың җәмәгать. Кай вакытта Әссәламу алейкум. Балаларың ничек? Пәйгамбәребез сорашкан җәмәгать шушылай сәхабәләрдән ничек үзең, ничек гаиләң, ничек хатының, ничек кардәшләрең? Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмдә үрнәк бар ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Үрнәк алыгыз. Дисәм, елмаю. Җәмәгать, кайбер кеше берәрсе яңа әйбер күрсә дә, яхшы сүз әйтә алмый, ничектер әйтә алмый, анардан хәтта тартып та ала алмыйсың. Тартып та алып булмый. Бәрәкаллаһ. Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирсен. Машаллаһ, бик матур булган. Булган. Рәхәтен күр. Менә яхшы сүз җәмәгать. Садака вәл кәлимәту таййибәту садака ди. Садака. Садака нәрсә ул җәмәгать? Садака бирәсең дә, ул Аллаһ Тәгаләне кабул итә дә, Аллаһ Тәгалә шуның аркасында җәннәтле итә сине, ризалыгына ала. Садака. Ягъни ул бетә торган әйбер түгел. Елмаю яхшы сүз. Җабир ибн Абдулла дигән сахаба радияллаһу анһу ислам динен кабул иткәннән бирле ди, пәйгамбәр Кая аның кәефе күтәренке булсын ди. Ятим калып кара. Әтиеңне күрмә. Әниең сиңа 5-6 яшендә үлеп китсен. Бабаң алсын тәрбиягә, аннары соң бабасы үлгәч, аннары соң абзыйсы алсын тәрбиягә. Аннары соң көтү көтсен. Аннары соң пәйгамбәрлек килгәч, дошман итә башлый, хәтта туганнары. Таиф шәһәренә баргач, куып җибәрәләр. Ташлар белән, җәмәгать, таш. Аякларыннан, мөбарәк булган аякларыннан кан ага. Ташлар, балалар таш бәрә һәм тилеләр. Шуңа кимсетергә телиләр. Балалардан һәм тилеләргә әйтәләр дә, бәрегез әле таш. Алар шундук тыңлыйлар. Ташлар авылыннан сарык итен ашаганнан соң, бер яһүд хатыны авылыннан сарык ите китерә. Кая, әгәр дә мондый мәшәкатьләр, мондый авырлыклар, Өстенә синең су синең өстеңә. Җәмәгать ник елмаймыйсың? Кәеф юк әле монда елмаерга. Синең кәефең юк, ә пәйгамбәребезнеке бара саллаллаһу алейһи ва саллям. Синең синең кәеф юк. Синең хәзер бер төрле син теләгәнчә эшең килеп чыкмаган. Килеп чыкмаган, булдыра алмаган. Ә пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва саллям. Кызы Фатыйма килеп, сәҗдәдә вакытта эчәкләрне китереп аударгач өстенә, тегеләр егыла-егыла көләләр мөшрикләр. Фатыйма радыяллаһу анһа килеп чистарта, әтисенең өстеннән алып. Ягъни бу кеше, бу кеше гомумән бөтенләй елмаймаска тиеш. Ул бөтен дөньяга ачуланып йөрергә тиеш кебек. Ләкин җәмәгать ул сәхабәләрен күргәндә елмая. Ул монда пәйгамбәр турында һәм пәйгамбәребезнең сахабәләр турында гына сүз бармый, җәмәгать. Ул бер-беребезнең мөселманнарның нинди зур урын алып торганлыгын күрсәтә. Монда кардәш, монда мөселманнар турында сүз бара. Мөселманнар кем ул? Мөһим түгел кем булуы. Бәлки ул ямьсездер, бәлки ул бай да түгелдер, бәлки ул бөкрәйгәндер. Бәлки ул ягъни сиңа ошамый торган кеше. Ләкин ул мөселман. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм ничек иттереп шатлык керткән сәхабәсенең күңеленә? Заһир дигән бер сәхабәсе була. Ягъни җәмәгать ямьсез дип әйтергә ярамый, ләкин булмый. Аны беркем дә бик игътибарга алмый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм артыннан килеп кочаклап алган. Нинди зур шатлык кертә ул анарга. Артыннан килеп кочаклап ала да селкә һәм тыпырчына кем икәнлеген белми, чөнки Аллаһ илчесе икәнлеген белгәч тынычлана. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә шул вакытта. Халыкка мөрәҗәгать итә. Кол сатам ди, кемгә кирәк ди? Кол сатам ди. Ягъни кол сату вакыты бит инде. Аның шаяртканлыгын белә. Кол сатам, кол сатам ди. Бу кеше әйтә, Әй Аллаһ илчесе, минем бәям шул бик арзан булыр. Мин кыйбат йөрмим, мин, ягъни бәям юк минем ди. Кара миңа. Көчсез, ябык, колга бит эшләргә кирәк. Ямьсез. Мине кем алыр икән? Юк. Пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейхи ва саллям, "Вәләкиннәкә галим ди. Ләкин син ди, Аллаһ каршында ди, шундый кыйбатсың ди. Кыйбат, Аллаһ Тәгалә каршында кыйбат. Менә җәмәгать, шатлык кертергә дә кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәте буенча. Мөселман кешене шатландырырга. Ничек шатландырырга? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Әхәббун нас илаллаһ. Кешеләр ди, Аллаһ Тәгаләгә иң сөекле кешеләр, иң сөекле кешеләр кемнәр ди? Әнфаухум линнас, кешеләргә файдалы булганнар ди. Кешегә файда берничек итә алмасаң, ничек ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям? Йөзеңне чытма. Йөзең нурлы булсын, ягымлы булсын. Һәм тәмле тел, матур сүз әйт. Матур сүз. Менә авырулар да сөйли. Яртылаш терелде палатага ди. Врач кергәч, матур сүзләр шундый. Дәва, укол, инъекцияләр анда икенче урында тора. Тәмле тел кешене терелтә күбрәк. Яхшы, яхшы, яхшы мөгамәлә. Бу җәмәгать инде динебездә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең тормышында, аның сөннәтендә инде күптән чагыла, күптән җәмәгать без аны практикада кулланмыйбыз. Без йөрибез чытык йөзләр белән. Өченче бөтендөнья сугышы башланган кебек. Шул җәмәгать Пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейхи ва саллям аннан соң. Әхәббул әгъмәл илаллаһ. Аллаһ Тәгаләгә ди, иң сөекле Сөекле гамәлләр. Баштан сөекле кешеләр, аннары сөекле кешеләр. Сөекле гамәлләр. Аллаһ Тәгалә ярата торган гамәл нинди гамәл? Сурурун тудхилху фи кальби муслим. Мөселман кешенең күңеленә шатлык кертү. Яхшы сүз әйт. Нинди яхшы сүз. Баягы шул әлеге дә баягы хәлләрен сораш. Хәлләрне сораш. Син аныкын сораш, ул синекен сорашсын. Ягъни, менә бу җәмәгать ухуа, бу кардәшлек. Юк җәмәгать, кайбер кеше хәлләр ничек? Әлхәмдүлилләһ, китте барды, бетте. Әйтерсең лә, ул синең хәлеңне сорашырга тиеш тә, син аныкын сорашырга тиеш түгел. Ягъни бу җәмәгать әнәния дип атала, бу эгоизм. Менә шушы сөннәт, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм сөннәте, менә бу мөселманнар арасында таралырга тиеш. Кем генә булмасын, кара тәнлеме ул, ак тәнлеме, синең телеңне аңлыймы ул, юкмы, бөтенләй, гомумән, бүтән милләт булсын, мөселманнар, иннәмәл муъминуна ихвәтун, мөселманнар бер-берләренә кардәш ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Кардәшләр ди. Хәтта кыямәт көнендә алар, мөселманнар җәмәгать, бер-берсенә шәфәгать кыла. Кәферләр, җәһәннәмдәге кәферләр үкенәләр, без мөселман булмадык, менә шушы мөселман булсак, безнең яклаучыларыбыз булыр иде дип. Мөселманнар Шәфәгать кылалар. Минем шушындый дустым бар иде дөньяда вакытта. Әле ул җәһәннәмдә, гөнаһысы өчен җәһәннәмгә кергән. Ул кайчан да булса чыгачак, ләкин мөселман кардәше Аллаһ Тәгаләдән сорый. Дөньяда вакытта шундый якын дустым бар иде. Эй Раббым, чыгар әле шушы кардәшемне җәһәннәмнән, анардан башка миңа күңелсез дип. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы мөселманның шәфәгатен кабул итеп җәһәннәмнән чыгар. Ягъни мөселманнарның дәрәҗәсе шушындый зур. Шуңа күрә бер-беребез арасында ул менә шушы пәйгамбәребезнең сөннәтен торгызырга кирәк. Әгәр дә ул гамәлне кыла торган булсак, яхшы сүзләр әйтә торган елмая торган булсак, ачык йөзле булсак, ул вакытта җәмәгать ниятләргә кирәк Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сөннәтен үтим дип. Менә шушы гамәлләребез безне җәннәтле итәчәк иншалла. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да без белә торган сөннәтне генә түгел, ә бәлки менә шушы бүгенгесе көндә Мөселманнар арасында бер-берләрен күралмаучылык чире булган вакытта, бер-берләрен сөйләп, гайбәтләрен сөйләп, сүз таратып, сүз йөртеп, мыскыл итә торган, өстенә, җилкәсенә басып, башына басып, үзе өскә калкып чыгарга тырышкан заманда, җәмәгать, мөселман Менә шул кардәшлек кирәк. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фәәлләфә бәйнә кулубихим" ди. Аллаһ Тәгалә аларның йөрәкләрен бәйләде ди, шушы дин белән, шушы иман белән. Шуңа күрә, җәмәгать, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтеннән, тормышыннан, гамәленнән үрнәк алып, шушы сөннәт, шушы гамәлләрне тормышта кулланырга Тормышка ашырырга Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә насыйп итсә иде. Акулю каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируху вә тубу иләйһи иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته